Буада яшьләр проектлары форумы үтте. Яңа проектларның креатив, заманча һәм яшьләргә кирәкле булуы төп шарт итеп куелды. Тимур Наумов үз проектын узак әзерләгән. Төрле милләтләр яшәгән районда халык ашлары фестивален уздыру кызыклы булыр иде дигән фикергә килгән. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында төрле милләтләрне үзара якынайтуда бу бик мөһим. Мы вообще хотели сначала провести интернет. Үзебезне күрсәтү өчен иң элек интернет трансляция үткәрергә уйладык. 30 августта шәһәр көнендә Үзәк паркта фестиваль оештырырга планлаштырдык. Райондашлар төрле милли ризыкларны күреп, татып карый алар иде. Викторина сорауларына дөрес җавап бирүчеләргә әлем төшерелгән билгеләр әзерлибез. Форумда 13 команда үз проектын тәкъдим итте. Проектларга куелган төп шарт алар шәһәр һәм район мәнфәгатьләрен истә тотып, үсешкә юнәлдерелергә тиеш. Буа укучылары инициативасын республиканың яшьләр эшләре министрлыгы да хуплаган. Шундый форумнар республиканың барлык муниципаль берәмлекләрендә дә уза. Иң яхшы проектларны республика күләменә чыгарырга җыеналар. Сегодня Буинский район. Лаеш районында да проектларны яклау бара. Форум бик кызыклы үтә. Кайбер районнарда йөзләп проект эше тәкъдим ителә. Киләчәктә бәлки барысын бергә туплап, тулы бер проект ясап булыр. Мы в ходе их презентации Проектларны тәкъдим иткәндә, аларны ничек итеп гамәлгә ашыру, безнең тарафтан нинди ярдәм кирәк булачагын ачыкларга тырыштык. Кызыклы проектлар бар, нәтиҗәләрен быел ук күрәсе иде. Иң яхшы проектларны сайлап, киләчәктә республика дәрәҗәсендә тәкъдим итәргә җыеналар. Җиңүчеләр җәй көнне билгеле була. Төп бүләк проектны гамәлгә ашыруны финанслау. Фарис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.